Нинди матур минем туган ягам. Җир шарында тиңнәр юк аңар. Киң кырларда үсә мул игеннәр. Шелтрәп ага талган чишмәләр. Шагыйрьләргә илһам бирерлек гүзәл табигаты. Җырларда мактап җырларлык уңган халкы. Бишек җырдай моңлы шелтрәгән чишмәләре. Шаулап утырган алтын башаклы басулары белән дан тота безнең авыл. Бырылып аккан шушма. Кугубор елгалары буенда, Кубыр тауы итәгендә, чәчле болыннар уртасында, сандугачлы язлары, мул уңышлы кырлары, гыйбрәтле язмышлы кешеләре белән үзенчәлекле ул Чутай авылы. Авылкаем. Өч елганың куенында назлана минем авыл, исемнәрен санап китәм. Кубыр, Шушма, Арбор, авылымның тарихына кереп шундым ашкынып, истәлекләр, хатирәләр кышып алды ташкыны. Горурланып яза алам, бик изге Болгар токымыннан, бүгенге бу кавемем. Чутай атлы нигез салган, беренчеләрдән булып, батыр ирләр туган синдә, Булатов Васил кебек, Салих углы Харис хәзрәт динне фәнчә раслады. Кырларыңда гөрләп үсә, игеннәрең сыгылып, иге белгән, көчле рухлы егет кызларың булып, баш-башыңда ике чишмә Худайдан бүләк кеби, берсе аның таң исемле, икенчесе Кыйбла ди. Түбән очта, югарыда Аллаһ йортлары иңгән. Ике мәчет манарасы күкләргә ашкангамы, Раббысына азан әйтеп, алдына баскангамы, гөрләп яшәп килгәндер дим. Һичшиксез уем шундый. Яңа буын бүтәнчә яшәп булмый.